Сәлам, дуслар, эфирда Калеб, бүген бездә кунакта Алсу Шакирова. Сәлам, Алсу. Сәлам. Алсу, кара, э, син үзеңне сәхнәдә иркен тоту өчен, э, үзеңнең тәнеңне тыңлап, аның яңа мөмкинлекләрен ачу өчен тренингларда катнашкан кеше. Әйе. Менә бу күнегүләр көндәлек тормышта ярдәм итәме? Әлбәттә. Әлбәттә, кайвакыт үз-үзеңне тынычландырыр өчен йогадан берничә элемент ясап алсаң, сулышыңны рәтләп, эшеңне дәвам итә аласың. Шәп. Алсу, карам, бүгенге тапшыруда мин үземне бик иркен хис итәсем килә. Миңа бер күнегү күрсәтеп кит әле. Ой, хай, хәзер үкме? Әйе. Сулышны алабыз. Кулларны өскә күтәрәбез. Кулларны өскә күтәрәбез, күзләр белән өскә карыйбыз, өскә күккә омтылабыз һәм аска төшәбез. Аска куллар белән алып аска төшәбез. Тәнебезне иркенәйтәбез, башыбызны төшерәбез, бер җирдә дә киеренкелек юк һәм шулай итеп асылынып торабыз. Сулышны чыгардык. Безгә рәхәт, бер җирдә дә киеренкелек юк. Без бөтен тәнебезне асып куйдык. Шуннан әкрен генә сулыш алып, тагын өскә менәбез. Өскә менәбез, кулларны күтәрәбез. Рәхәт, тартылабыз, кояшка карыйбыз. Тагын сулышны чыгарып, тагын аска төшәбез. Менә шулай. Бу бәләкәй генә булды инде. Бәләкәй генә булса, моны тапшыру буе эшләргә була, рәхәтләнеп. Була. Рәхмәт, Алсу. Дуслар, бу күнегү сезгә дә кагыла. Бергәләп иркенәек һәм инде тапшыруны башлап җибәрик. Киттек. Кечкенә чагында сезне төлке булып уйнарга мәҗбүр итмиләр име? Ышанмыйсың үз-үзеңнең ана булуына. Үземне яңача ачам диимме, мин үземнең гәүдәмә, тәнемә, бөтен җиремә рәхәт алам. Бу иң гади генә әйберләр инде болары, бәләкәй генә тычкан. Болар инде иң гади әйберләр. Сәлам, сәлам, эфирда Калеб, ә Калебтә Алсу, Алсу Шакирова. Исәнмесез. Алсу Шакирова, Кариев театры артисты. Кысаларга да сыя белә, ә кайвакыт кысаларның ни икәнен бөтенләй оныта. Су белән ут, күк белән җир. Алсу мисалында алар капма-каршы түгел, бергә. Алсу, ничек хәлләр? Әйбәт, Аллага Ничек шөкер. нинди яңалыклар соңгы арада? Соңгы елым минем бик насыщенный булды, бик тулы булды, бик күп кызыклы эшләр булды. Премьера артыннан премьера чыкты, һәрберсе үзенчәлекле, һәрберсе кызык булды, лабораторияләр булды. Һәм син барысында катнашасың аларның, әйме, ничектер? Әйе, быел Күрәм мин сине ничектер. Бөтен артистлар да катнашмый, чөнки барыбер ул Әйе, быел, ну, шулай барып чыкты. Лабораторияләрдә дә катнаштым, бөтен чыккан спектакльләрдә дә булдым. Шуңа күрә бик Ә бу ничектер үзеңне эзләү, менә бөтен җирдә үзеңне сынап карарга теләү, нәрсәдер син әйтерсең, син менә килдең дә син теге туя алмыйсың кебек катнашып, ничектер һаман үзеңне эзлисеңме, менә шундый. Әйе, ну, бу шулайрак, бу дөрес, нәкъ шулай. Чөнки мин бик озак өйдә утырдым, 6 ел ярымлап декрет ялында өйдә утырдым һәм бөтенләй диярлек сәхнәдә үз-үземне югалттым. Мин декреттан чыккач, сәхнәгә чыгып сүз әйтергә дә куркадыр идем. Шуңа күрә бер елым минем болай гына үтеп китте. Мин бер-ике спектакльдә генә катнашып, аннары икенче елда инде Эдвард чыкты. Әкренләп спектакльләр арта башлады. Ә инде менә бу өченче сезоным минем декреттан соң. Мин инде бөтен җирдә үземне татып карарга, бөтен җирдә үземне, бөтен җирдә эшләп карарга булдым. Һәм менә үземә ниндидер нәтиҗәләр алып, үземә ниндидер үз, бераз гына булса да үсеш күрәм. Миңа шул үсеш кирәк, минем бик каты эшлисем килә. Мин үзем буш идем. Минем эчемдә бушлык иде. Мин теге, мин уйнаган спектакльләр инде күбесе төшеп калганнар иде һәм мин чыктым, минем уйнарга әйберем юк иде. Ә булган әйберемне чыгып уйнарга да куркадым. Әйе, һәм мин инде белмим, болай булса, әллә китергә микән дип тә дигән уйлар белән йөрдем. Ну, китмәскә булдым һәм дөрес эшләгәнмен ахрысы. Минем шундый кызыклы гына сорауым, кыз буларак, мин сезнең иң беренче чәчегезгә игътибар иттем. Ул гади түгел дип әйтимме? Җирән. Җирән төстә. Менә кечкенә чагында сезне төлке булып уйнарга мәҗбүр итмиләр име, нәкъ менә чәчегезнең җирән булуы аркасында? Серемне ачыйммы инде? Мин кечкенә чакта җирән түгел идем. Бу минем үз төсем түгел, әмма дә ләкин минем холкым шундыйрактыр дип уйлыйм. Мин бик озак үземне эзләдем, мин кара чәч белән дә бик озак йөрдем. Мин гомумән Син нинди чәчлесең алайса үзең? Кара чәчлеме? Минме? Тычкан төсе дип әйтәм мин аны. Соры. Мин яратмыйм соры булып йөрергә. Мин укыганда чәчемне бер кистереп атадыр идем, бер үстерәдер идем, бер акка буйыдыр идем, бер карага буйыдыр идем, бер кызылга буйыдыр идем. Мин мәктәпне бетергәндә инде әллә ничә төскә кереп алдым. Аннары инде институтта укый башлагач, бер елны кара йөридер идем, бер елны җирән йөридер идем. Шулай алмашадыр идем. Әле бәбәй тапкач та әле мин алмашып алдым. Икенчесен тапкач та тагын алмашып алдым. Чәчне кистереп кара булып та йөреп алдым. Аннары менә бер җирән чәч, җирән төскә кердем дә, шулай миңа менә рәхәт. Мин Ә мин чынлап ышанып йөрим, син җирән дип. Син җирән кебек чынлап та. Ярар, шулай дип йөрегез, сез моны ишетмәдегез, димәк. Миңа калса, әгәр дә бөтен кеше җирән дип уйлый икән, сез үз төсегезне тапкансыз. Ягъни үзегезнең эчке халәтегезне күрсәтә алырдай төс тапкансыз дип уйлыйм. Эй, рәхмәт. Рәхмәт бик зур, Ләйлә. Менә төлке булып уйнаганын белмим, төлке булганын Алсуның, әмма ул курчак булып уйнаганын беләм. Хәзер менә шуннан бер өзек карап китик әле Кролик Эдвардның гаҗәеп маҗараларыннан. Әй! Син үзеңне сатып алуларын теләмисеңмени? Юк. Теләмим. Тора-бара аңлыйсың, һәр урын нәрсәсе белән булса да кызыклы. Ә урынына карап, син дә үзгәрәсең. Өмет белән яшәргә кирәк. Менә син кемне яратырсың икән, ә сине җавап итеп, кем яратыр икән дигән уйлар белән Жулик. яшәргә кирәк. Әйе. Минем өчен ярату дигән нәрсә бетте. Алсу, син үзеңнең яраткан курчагың бармы? Бар идеме димме? Бар иде. Нинди иде ул? Бар иде, ул бурсык иде. Бурсык иде? Бәләкәй генә бурсык, әйе, аны өчме дүртме яшемә бүләк иттеләр. Мин кияүгә чыкканчы аның белән йокладым. Ул инде таушалып, тетелеп, аның бармаклары, мондый дүрт бармагы бар иде, алар кимерелеп беткәннәр инде, киселеп, тетелеп беткәннәр иде. Шуның белән йокладым, әйе, бик озак. Ә хәзер менә безнең монда бик күп уенчыклар, имеш, сиңа сайлау мөмкинлеге булачак. Ә, бер капчык курчак. Хәзер син менә бу капчыктан э, кулыңны тыгып кына аласың да, Син менә монда бер курчакны күрсәттең һәм шул курчакны күрсәтергә тиеш булачаксың. Әйдә, ничә курчак дип әйтәбез? Берәү генә булып торсын. Юк, әйдә өч дибез. Я, Ходам. Кызыграгын сөйлә. Үлем нәрсә булды? Ачсаң була син. Бу малайлар уенчыгы ахрысы. Булды күрсәтергәме? Иә. Бэтмен. Бэтмен. Караганым да юк бугай минем аны. Ну, син аны менә карый күрәсең бит ничектер кыяфәте. Син аны куй да и үзең аның бул. Әйе, менә шул. Булма ул былайрак оча торган нәрсә бугай инде ул. Шәп. Ау! Сәлам! Мин сезне күрергә шатмын. Ау! Ау, hello! My darling! Шулайрактыр. Ә синең Барбиң бар идеме? Ой, хәтерләмим, мин машиналар белән уйнап үстем бугай. Вау! Маймыл! Менә ичмаса курчак. Мондый, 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 мондый маймыл мин. Сәлам, сезнең хәлләрегез ничек? Хоу! Так. Аба, куркыныч. Килсен башыңа. Аты куркыныч. Булды, курчаклар уйнаттык. Ә безнең бит әле интернеттан да сораулар килә. Менә Фәннур, бармы анда сораулар? Укып җибәр әле бер икене. Әлбәттә, интернеттан сораулар килде. Алсу, тормышыгызда сезне үзгәрткән мизгелләр? Әни булу, кияүгә чыгу. Әни булу, ул инде. Белмим, ниндидер ул. Башта аңламыйсың аның нәрсә икәнен. Бик озак карап торасың, минекеме соң бу дисең. Бу бер дә миңа ошамаган бит бу дисең. Ә аннары менә үзең дә сизмәстән ниндидер ана хисе уяна да, син менә шул бәләкәчсез бу тормышта бер нәрсә дә эшли алмыйсың шикелле. Һәм шуннан соң тагын бер шундый бәләкәч барлыкка килгәч, ул инде икеләтә теге ниндидер бәхет, шатлык. Әле аны да башта минеке түгел шикелле дисең. Ә күпмегә бара ул минеке түгел шикелле дигәне вакыт күпме бара? Улмы? Белмим, бәлкем ул кеше дә булмыйдыр да. Юк, мин аны сизгәнем, әйткәннәре бар миңа шулай танышларым да. Минеке түгел дип тә ул менә Ышанмыйсың үз-үзеңнең ана булуына. Менә мин бит әле кайчан гына шундый э, шук кына чаян гына кыз идем, ә хәзер мин ана булдым. Мин ул бит совсем бүтән ниндидер э, аерым бер кеше. Дөнья, аерым бер кеше. Һәм ул һәм ул кешене хәзер кеше итергә кирәк. Бер тамашачыбыз бик кызыксынып сорый, спектакль барганда сәхнә артында нишлисең дип. Мин беләм, аның нишләгәннәрен Инстаграмда күрдем. Ул спектакль барганда түгелдер бәлки. Э, нинди спектакль булуга, ну, смотря нинди спектакль инде ул. Әйдә, Эдвард дип алыйк. Эдвард, Эдвардтан мин чыкмыйм. Ә, анда сез Эдвардта мин спектакль буе сәхнәдә басып торам. Әйдә, башка спектакль алайса. Башка спектакль. Берәр су алып була торган спектакльдә нәрсә эшлисез вакыт булган вакытта? Вакыт булган, анда я кием алыштырасың, Я гримыңны карап аласың, я су эчеп аласың, тагын нәрсә. Мин беләм, Камал театрында сәхнә артында теге ни барганда, алар карый-карый шахмат уйный торалар. Юк, юк, без шахмат уйнамыйбыз алай безнең шахмат. Ә сәхнәгә чыгарга оныткан, оныткан булмадымы шундый мәсәлән, ничектер соңга калган андый моментлар? Соңга калган булды. Әйтмим, кая нәрсә икән. Кеше белмичә калдымы? Әйе, әлбәттә. Сезнең яратып укыган автор? Мин э, бик ярата дим портрет Дариана Грея укырга Оскар Уайльдның. Ул минем э, ниндидер бер тормышымның мизгелендә теге өстәл китабы. Шуны аладыр идем дә, кайсы җиреннән булса да, шуны алып укыйдыр идем. Картаюдан куркасыңмы? Әйе. Әмма дә ләкин әкренләп ул э, куркудан китә башладым. Элек бик куркадыр идем. Хәзер инде әкренләп э, синең яшең, синең эчке дөньяңнан тора дип, үземне ничектер, ну, мин әлегә үземне Үз яшемә хис итмим. Сезгә ясаган иң оригиналь сюрприз нинди булган иде? Иң оригинале ул минем иптәш кызларымнандыр бәлкем. Без дүрт кыз, дүрт иптәш һәм бер-беребезнең туган көненә без сюрпризлар ясарга тырышабыз. Һәм бер елны кызлар Театрда мин аларны көтәм, тортлар алып килдем чәй эчәргә, алар юк та юк, юк та юк, юк та юк. Мин әйтәм, минем китәсем бар, мин өйдә дә өстәл әзер. Ярар, ярар, хәй килеп җитәм мин, хәй килеп җитәм мин, ди берсе, икенчесе. Шуннан синең машинаңны эвакуатор белән алып китәләр дип бер егет кереп әйтте. Мин атылып урамга чыктым. Анда мине музыкалар белән, магнитофоннар белән, ниләр, конфеттилар аттырып, кызларым көтеп торадыр. Алар мине алып кереп, аннары записочкалар белән шундый кечкенә-кечкенә язмалар белән төрле җиргә шул язмаларны кереп, отдел кадровтан, тегеннән, моннан, төрле җирдән, холодильниклардан шулай итеп бүләгемне эзләттерделәр. Сәхнә артына бүләгемне яшерделәр, шуннан бүләгемне тапканнан соң гына котладылар. Менә шундый. Шуннан соң өйгә кайтып китә алдым дигән. Ә үзең нинди ясаган идең? Ясаганың бар? Алайса сезнең фантазия әйбәт эшли инде. Менә елдан-ел кызыграк кирәк бит инде алай булып баргач алайса. Ул төрлечә була, әйе, менә кемнеңдер өенә безнең күбәләкләр җибәргәнебез бар, бүләк иттереп. Аннары шул ук күбәләкләр темасын дәвам итеп эштә дә бер-беребезне шулай котлаганы бар. Хәзер бер дустыңның Тыңлап китик әле синең турында фикерен. Безнең якты, чибәр, җирән кызыбыз Алсу. Алсу ул бик игелекле, кеше хәленә керә белә торган кеше, яхшы дус. Менә Алсу ул нинди эшкә тотынса да, җиренә җиткереп эшли торган кеше, бик тырыш, үҗәт. Ә бу сезон аның өчен бик уңышлы булды дип саныйм, чөнки ул премьера артыннан премьера чыгарды, төрле-төрле лабораторияләрдә катнашты. Гомумән, Алсу ул театрга, сәнгатькә бик гашыйк кеше. Һәм сиңа сорау, театр булмаса, син нинди профессия сайлаган булыр идең? Нигәдер мин укуны бетергәндә, әгәр дә театрга эшкә алмасалар, телефоннар сатырга барырмын дип уйладым. Нидер, нигәдер ул вакытта мин бик яратадыр идем теге яңадан яңа чыккан телефоннарны. Шуңа күрә аларны сатырга барам дип өметләнеп, бик нитеп йөри идем. Ә хәзер, белмим, хәзер театрсыз гомумән үземнең тормышымны күз алдыма китермим, чөнки мин соңгы елны яшим анда. Ә болай, ну, тагын бер яратып эшли торган шөгылем бар, шарлар кабартып, шарлардан төрле әйберләр ясау. Алсу апа, сезгә Нурбәкнең тренинглары нәрсә белән ошый? Мин хәрәкәтләнергә яратам. Бәлкем шуңадыр. Әмма дә ләкин мин эшкә чыккач, һәм менә Нурбәк тә безгә килде шул вакытта, э, мин аңламыйдыр идем нәрсә эшләгәнне. Безнең элек бар иде хореограф, ул киләдер, куядыр бию. Без шунда бик рәхәтләнеп, мин биергә яратам, бик рәхәтләнеп биедер. Мин килдем, Нурбәк ниндидер шиксезлекләр, ниндидер киеренкелек, ниндидер акыллы сүзләр сөйли. Мин һич аңламыйдыр идем аның нәрсә икәнен. Аннары гына менә, менә хәзер менә өч ел үтте дигәндә мин аның нәрсә эшләргә теләген э, аңладым. Әйе, менә хәзер генә. Сизә дә башладым дигән. Һәм үзем дә сизә дә башладым. Әйе, ул безгә гомумән әйтәдер теге. Бии беләсең икән, яхшы, молодец, оныт, әйдә хәзер биемәскә өйрән дип нитәдер. Әйе. Нәрсәсе белән ошый, нәрсәсе белән Белмим, мин анда үземне яңача ачам диимме. Мин үземнең гәүдәмә, тәнемә, бөтен җиремә рәхәт алам. Алсу, ә менә шундый тренинглардан соң менә ул традицион сәхнәгә кайту, аның уңай һәм тискәре ягы синең өчен? Аның тискәре яклары юк. Аның тискәре яклары булырга мөмкин түгел. Ничектер э, менә сәхнәдә һаман алдагыча спектакль куела. Ә монда ничектер икенче төрле бит инде фикерләр фикерлисез сез барыбер. Анда алар каршылыкка очрамыймы берничек тә? Юк. Юк, ул бары тик булыша гына. Мондый традицион спектакльләрдә дә менә. Ә син ул спектакльләргә карата карашың үзгәрмиме? Аннан соң тора-тора менә мондый тренинглардан соң, мондый импровизацияләрдән соң. Ну, караш төрле булырга мөмкин, әмма дә ләкин әгәр дә роль бар икән, әгәр дә спектакль бар икән, мин аны һәрдаим яратып эшлим. Һәм анда бөтен теләгеңне биреп эшләгәндә, ул барыбер бернинди каршылыклар килми анда. Уйнатып алыйк әле Алсуны. Менә монда төрле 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 биремнәр, эскизлар. Менә кайсын аласың, үзең кайсын сайлыйсың инде. Шулай ук әйдә өчне сайлап торыйк әлегә. Бик кызып китсәк арттырабыз. Тоташтырсаң да ярый үзең. Тоташтырып тормыйк инде. Кой гына куеп торыйм. Әйтергә ме башта? Әйе. Э, май сөяккә ташлана. Кайсыгыз сөяк? Этләр темасы дәвам итә, син яраткан темаң монда. Кемнәр ярата э, кем сөяк? Ну, сөякне былай гына күз алдына китерсәк тә була. Юк, миңа сөяк кирәк. Сөяк кирәк. Мендәр бирергә мөмкинбез. Мин мин сөяк була алам. Әйдә, мин сөяк булам. Юк инде, әйдә, сине ашамыйбыз. Бер мендәрне алсам ярыймы? Ярый. Бу этнең сөяк белән нәрсәдер ни Тәмле булмады ул. Сөяк тәмле булмады, нәрсә моның проблема чыкты бу сөяк белән этнең. Ярар, анысын миңа биреп тор, хәзер икенчесе. Тагын бер тапкыр шуны гына чыгарыйм. Так. Күзе нач, күзе начар күрүче куян китап укый. Туган тел. И матур тел. Бу куян Эдвард картайгач булып чыкты. Алай булмасын инде, картаймасын. Так. Шар тишелә. О, бүген инде синең темалар монда. Торып күрсәтә аласың. Шар тишелә. Башта кабартырга кирәк инде. Башта это кабартыйк. Алсу апа, сез чит илдәге актерларны нинди иң ошаган актер нинди? Мин хатын-кыз буларак җавап бирермендер инде. Дә ләкин алар Леонардо Ди Каприо, Ричард Гир, аларның, ну, Леонардо Ди Каприоның соңгы эшләре дип әйтимме. Менә шулай. Ә болай Мила Йововичны яратам. Ул да бит җирән кайвакыт. Ә синең Алия кем? Мин хә әле соңгы арада фильмнар бик карамый башладым. Менә нинди. Бәлки иң яраткан актриса минем Энн Хэтэуэй. Алсу апа, сезнең бик хыялланып уйнарга теләгән ролегез бармы? Хәзер андый нәрсәм юк. Элек минем бик каты, бик каты, бик каты үлеп бетеп инде Островскийның Бирнәсез кызын уйныйсым киләдер. Нигә икәнен дә белмим. Аннары ул уй-фикерләр үзләреннән үзләре ничектер таралдылар. Нәрсә таратты икән аларны? Белмим. Бәлкем. Нишләп ул, әлбәттә, ул уйныйсы килә торган роль күпләрнең, минемчә. Менә ул минем бик озак хыялланып йөргән. Ә болай минем менә чын-чынлап сәхнәдә мәхәббәт уйныйсым килә. Берәр нинди менә, берәр нинди бик шундый мавыктыргыч, бик кызыклы бер мәхәббәт уйныйсым килә сәхнәдә. Һәм менә мин бик рәхәтләнеп ни бии торган нәрсәдә катнашыр идем. Мәсәлән, Пина Бауш шикелле берәр шундый. Әйе, мин аның хәтле үк бии белмим, конечно, кызганычка каршы. Анда ул хәтле бии белергә дә кирәкми, анда күбрәк ничектер икенче әйбер кирәк. Белмим, менә их, менә шулай итеп биерим дип карыйм. Эшләп безнең бит инде ни бар? Потенциал бар. Оештырырга гына кирәк. Алсу апа, үзегезгә вакытыгыз каламы һәм ничек сез ял итәргә яратасыз? Үзем... Кино карарга вакыт калмый булып чыкты инде. Кино карарга вакыт юк. Кино карарга вакыт юк. Вакытым булганда мин аны гаиләм белән, балаларым белән үткәрергә тырышам. Чөнки мин аларны бик әз күрәм. Күрергә мөмкинлек булганда балалар белән чыгарга, берәр кая гаиләм белән паркларда йөрергә. Сезгә үзегездә иң ошаган һәм иң ошамаган сыйфат? Сыйфат иң ошамаганы мин елак. Бик елак. Үпкәлим һәм елыйм менә. Ә, иң ошаганы Белмим, тиз кичерәм, тиз йомшарам. Шундыйлар. Ничә син яңалыкка ачык? Ә? Миңа ситәшә син яңалыкка ачык. Ачык. Әйе, яңалыкка ачык. Әйе. Мин тагын бер нием бар, мин үзем теге эшләгән эшне башлыйм икән, менә болай гына эшләргә яратмыйм. Җиренә җиткерәсең. Җиренә җиткерергә яратам, я Рузан да әйтмим. Ну, яратмыйм тяп-ляп. Әйбәт булсын. Я эшләмә, я эшләсәң инде әйбәтләп эшлә. Үзең эшли алганча, идеаль булмаса да. Рәхмәт. Синең күзләрең шундый моңсу. Мин үзем бик моңсу кеше түгел. Әйе, күзләрең моңсу. Күзләрем гел шундый. Үзләре менә ниндидер шундыйлар. Ярый, киләсе сорау. Сез үзегезнең киләчәктә күз алдына китереп карыйсызмы? 20 елдан соң Алсуның нинди булуын теләр идегез дип сорыйлар. Ой. Тазармаган. Җирән чәчле. Һәм иң э, еш күз алдыма килә торган нәрсә ул хәзер минем ике малаем бар, берсенә 8, берсенә 5. Һәм менә 20 яшьтән алар өчен инде алар хәзер мондыйлар гына бит инде. Менә 20 яшьтән алар нинди булырлар? Керерләр дә, әни ашарга бир диярләр. Әни ашарга сал диярләр. Менә шулай бер нигәдер гел күз алдыма килә дә баса. Ә нинди булуын теләмәс идең менә? Теләмәс идем. Әйе. Э, ялкау булуымны теләмәс идем. Э, эшне яратмыйча эшли торган булуымны теләмәс идем. Һәм иҗатка, театрга битараф булуымны теләмәс идем. Сезнең мәктәптә иң яратмаган дәресегез нинди иде һәм ни өчен? Тарих. Һич исемдә калмыйдыр ие шул. Мин Татарстан тарихын беләсез ничәтеп өйрәнәдер идем. Мин аны ул вакытта кассетный магнитофоннар, мин шуңа укыйдыр идем, яздырадыр идем, шуны кат-кат тыңлыйдыр идем, алай да калмыйдыр иде башыма. Аннан иртән торып, тагын иртә белән укыйдыр идем шуны. Ул тарихны синнән дә яхшырак белүче кеше юктыр инде алайса, ул хәтле итеп өйрәнгәч. Юк, юк, бер дә белмим шуны. Башыма керми. Менә белмим, менә ничектер тарих. Тарих, менә тарихтан гына минем өчлеләр чыкканы булды. Мин болай гел дүрткә, бишкә генә укыдым. Ну, иң яратмаган дәрес ул геометрия. Геометрия. Быел керә башладымы ул сезгә? Әйе. Ә ник, ә ник, нәрсәсе ошамый геометриянең? Ну, бик аңлап бетермибез. Аңлашылмый. Ә мин бер теореманы хәтерлим әле. Синуслар квадраты гипотенуза квадратына тигез. Мин татар гимназиясендә укыдым. Алсу, әгәр сиңа менә бер көнгә чиксез мөмкинлек бирелсә, син нәрсә эшләр идең ул көн? Нәрсә өчен кулланыр идең ул? Менә чиксез мөмкинлек, теләсә нәрсә эшләргә дип сиңа әйтсәләр. Йоклар идем. Йоклап булмый хәзер. Да, барыбер уянасың, нитәсең. Йоклар идем. Чиксез мөмкинлек йоклау гына түгел, теләсә нәрсә эшли аласың. Теләсә нәрсә. Теләсә кая бара аласың, теләсә нәрсә эшли аласың. О, барыр идем мин берәр җиргә, бик еракка, берәр утрауга гаиләм белән. Менә ул бер көн генәме ул? Бер булсын, бер көн булсын. Алсу, син чынлыкта менә кечкенә генә булган мөмкинлектән дә ниндидер бик Күп кызык әйберләр ясый беләсең икән бит. Менә мин күрдем синең шарларыңны да, исем китте. Ә минем менә бер туйда шундый хәл булды. Анда шундый чәчәкләр шарлардан ясалганны инде бүләк иттеләр уенда катнашкан кешеләргә. Мин ул хәтле актив түгел, ничектер анда алай катнашырга яратмыйм. Миңа эләкмәде, шундый кызыгып калган идем. Менә хәзер хәзер ясап бирсәң, безнең монда бит шарлар бар, ә, алып килдек сиңа. Чәчәк дидең бит инде. Чәчәк ясыйкмы? Ну, чәчәк, чәчәк тә бәлки нар чәчәк чәчәк генә тычкан күргәннәре бар. ясыйкмы? Әйе. Бәләкәй генә тычкан ясыйм әле. Мин бик яратам. Бу иң гади генә әйберләр инде болары. Болардан. Каян, ни өчен нәкъ менә шарлар? Кайчан шөгыльләнә башлагансың моның белән? Минме? Балама, кечкенәсенә 3 ай булганда мин Өйдә ятудан һәм тик торудан туя башладым. Шарлар шыгырдый. Һәм нәрсә белән шөгыльләним икән дип эзли башладым. Ул вакытта әле мин бераз аниматор булып та эшли идем. Шуңа күрә бераз шар белән мөнәсәбәтем бар иде инде ниндидер кечкенә генә танышуым. Шулай интернетны актардым, актардым да берәр нәрсә эшләп карарга булдым. Һәм шулай итеп эшли башладым. Шарлардан төрле әйберләр, букетлар, аннары китте җыен кызлар, малайлар, курчаклар. Курчаклар. Әйе. Һәм менә шулай итеп хәйран озак итеп эшләдем, бер өч ел. Эшкә чыкканчы эшләдем шуларны. Бәләкәй генә тычкан. Болар инде иң гади әйберләр. Тиз ясап була торган. Нинди төс яратасың? Розовый алдым. Кара. Так. Шар ясаганда, әйберләр ясаганда кул гына җитми. Авыз да китә хутка. Ну, Алсу. Бик күп булды моның лепесточек. Розочка булды, роза. Булды. Менә. Рәхмәт. Менә буш куык кына диләр име монда бит инде. Куык буш булмый икән, аның эчендә һава була. Һәм ул кешегә шул хәтле күп сөенеч бирә ала. Менә шундый гап-гади әйбер бер караганда име. Рәхмәт, Алсу, бик зур. Син мине бик сөендердең, ничә ел хыялланган чәчәгем миндә. Һәм мин бу тапшырудан икеләтә баеп кайтып китәм. Беренчедән, синең белән аралашудан, икенчедән, минем чәчәгем бар. Калеб бүгенгә тәмам. Хушыгыз. Сау булыгыз. Алсу, сиңа сораулар бик күп булды, кайсы ошады? Чәч турында нигәдер. Чәч турында ошады. Ә менә миңа синең картлык турындагы соравың бик тә ошады. Картаямыни соң йөрәк? Әйе. Чынлыкта картаймый, дуслар, йөрәк. Ә сезгә нинди сораулар, нинди җаваплар ошаганын, дуслар, монда Инстаграмга безгә директка языгыз. Киләсе калеб тапшыруларына кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз.